Парламентта Татарстан үзәк сайлау комиссиясе рәисе Андрей Кондратьев узган сайлау кампаниясе барышы турында хисап тотты. Тулайым алганда сайлаулар уңышлы узды дип саный Дәүләт Советы рәисе Фәрит Мөхәммәтшин. Ул искәртеп үткәнчә 18 сентябрьдә Салих Сәйдәшев исемендәге зур концерт залында Рөстәм Миңнехановның вазифасына керешү тантанасы уза. Инаугурация тантанасын туры эфирда һәм социаль челтәрләрдә карарга мөмкин булачак. Шулай ук җомга көнне төштән соң Республика парламентының 13-нче сессиясе планлаштырылган. Онда депутатлар Татарстан премьер-министры кандидатурасын расларга һәм президентның яңа хөкүмәт вице-премьерлары һәм министрлары буенча тәкъдимнәрен килештерергә ниятли. Ә инде киләсе атнада Дәүләт Советының 14-нче утырышында Татарстан президентының парламентка республиканың эчке һәм тышкы хәле турында еллык юңламасы тыңланачак. Расслабляться нам некогда. Впереди, как говорится, очень серьезная и основательная работа уже теперь с вновь сформированными представительными органами муниципальных образований во главе с нашим президентом, который получил очень фундаментальную поддержку избирателей Татарстана.